Қытай Татарстанлылар көздегеннен Милли музейде шундай исемдәге күргәзмә ачылды. Җәен Россия рәссамнары өчен Кытайга сәфәр оештырылган иде. Шул вакыттагы хис кичерешләрне иҗат эшләрендә чагылдырганнар. Ике күрше дәүләтне якынайтучы күргәзмәне Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Табигать, мәдәният, сәнгать, шәһәр үсеше монда Кытай тормышы. Я писала с натуры. Полина Ильюшкина Кытайга сәяхәт кылган рәссамнарның берсе 2 айлык булган хис кичерешләр әдидә күңел түрендә аны. Мы были в Китае 10 дней. Кытайда булган 10 көн сизелмичә дә үтеп китте, ләкин аннан алган тәэсирләр онытылырлык түгел. Заманча үзәкләрдә, тарихи урыннарда булырга туры килде. Казанда Кытай консуллыгы ачылышы картинасында мин яздым. Милли музейда барлыгы 60-тан артык хезмәт тәкъдим ителгән. Күргәзмәнең ачылыш тантанасына килгән кунаклар һәрбер картинаны җентекләп күзәтә. Үзләрен Кытайда сыман хис итәләр. Әлбәттә, бу тарихи вакыйга. Бу рәсемнәрне без күрәбез, анда инде шул менә Кытай яклары турында безгә ниндидер мәгълүмат, ниндидер хисләр аларның рәссамнарының күрсәтәләр. Җирле халыкның ихлас һәм көләч йөзле булуына битараф калып булмый. Прокатились по корабле. Бик әһәмиятле вакыйга булды. Татарстанлылар Кытайдагы көн-күреш, яшәеш һәм мәдәният белән якыннан таныштылар. Андагы рәссамнар белән дә очраштылар. Рәссамнар Кытайның Улун, Ичан, Ухань һәм Шанхай шәһәрләрендә булган. Әлеге күргәзмә кысаларында төрле рәсемнәр генә түгел, фотосурәтләр дә тәкъдим ителә. Менә мәсәлән, әлеге күпернең үзенчәлеге шунда ки, ул ярларны таштыручы гына түгел, Россия һәм Кытай арасындагы дустана мөнәсәбәтләрне бәйләүче үзенә күрә бер символик мәгънәдә булып тора. Тагын бер үзенчәлегенә игътибар итәргә кирәк. Әлеге күперне төзүче нәкъ менә совет инженеры Константин Силин һәм рәссамнар да юкка гына аңа игътибар итмәгән. Милли музейдагы күргәзмә белән бер ай дәвамында танышырга була, мастер-класслар да оештырылачак. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.